Их много, да, этих вирусов. Мария Нигъмәтҗанованың тәнендә кычыта торган кызыл тимгелләр барлыкка килгән һәм табибка мөрәҗәгать иткән. Мондый хәл беренче тапкыр. Әлегә кадәр бер нәрсәгә дә аллергиям юк иде ди. В этом году первый раз такое. Нәрсәгә аллергия булырга мөмкинлеген дә аңламыйм. Чит ризык та ашаган юк, өйдә этмәче дә асрамыйбыз. Хәзер табиб кушуы буенча дәваланачакмын. Заложенности у нас нет. Хронических ринитов, гайморитов. Не замечаете? Анастасия Пинаева да үзендә аллергия түгел микән дип шикләнә. Аның әтисе һәм бабасы бронхиаль астма белән авырый. Аллергияне дәваламасаң, ул астмага әверелергә мөмкин. Һәм бу чирнең нәселдән килүе ихтимал. У меня проблемы с зубом. Минем булай да зоб авыруы бар, шуңа күрә сулыш алуы кыен. Ә хәзер тагын да авырайды. Баштарак өйдә генә дәваланып карадым. Ярдәме булмады. Шуңа күрә хастаханәгә килдем. Язгы сезонлы аллергия гадәттә апрель ахырында башлана ди табиблар. Республикада иң еш очрый торган төре агач һәм чәчкә серкәсенә. Безнең якта бу авырудан нигездә кайын яфрак ярган чорда зарланалар. Елдан ел пациентлар саны артып бара, чөнки хәзер менә апрельдән кайын серкәләре күбрәк ишеп йөри. Кем вакытында табибларга мөрәҗәгать итми, бронхиальная астма, осложнение мөмкин. Отеклар, крапивницалар, башка высыпание, төрле высыпаниелар белән киләләр ие. Серкәгә аллергия барлыкка килмәсен өчен табиблар күзләрне, борынны һәм тамакны чиста су белән чайкап торырга киңәш итә. Яисә диңгез суыннан ясалган махсус сыекча кулланырга мөмкин. Серьезное отношение к этому заболеванию. Аллергия генә дип карарга кирәкми. Күп кенә кешеләр борыннан гына ага, узар әле дип йөриләр, табибка бармыйлар. Күп очракта суык тию белән дә бутыйлар, үз билдеге белән дарулар эчәләр. Аллергиягә андый җиңел караш булырга тиеш түгел. Вакытында дәваламасаң, кеше гомеренә куркыныч янавы да бар. Аллергияның сәбәбен бик аз күләмдәге төрле аллергеннар кадатып ачыкларга мөмкин. Шуннан соң кешегә нәрсә ашарга яраганлыгы һәм ярамаганлыгы, нинди аллергеннардан сакланырга кирәклеге ачыклана. Тик мондый процедураны яз көне аллергия чыганаклары көчәйгән чорда ясату тыела. Көз җиткәч, октябрь-декабрь айларында тикшеренергә кирәк. Күзләр кызару, борыннан агу, йоткыру кебек авыру билгеләре барлыкка килгән икән, тиз арада табибка мөрәҗәгать итү мөһим. Инзилә Хөсәенова, Илшат Мөхәммәтов, Яңа Гасыр каналы.